Чираттагы котлау хаты кабат Ришат Шикерович һәм Венера Равиловна Хамбиковлар гаиләсен 30 еллык энҗе туйлары белән чын күңелдән котлап Насыровлар гаиләсе, бер туган энесе Илдус, тормыш иптәше Рита, балалары Руслан, Марсель һәм Динара язганнар. Кадерлеләребез, хәтердәме, 30 ел элек салкын ноябрь аенда җылы оягызны кырган идегез. Никадәр аның эчендә мәхәббәт, хөрмәт тантана итте гомер буе. Сез безнең өчен олы үрнәк. Авылыбызның гына түгел, районыбызның да олы горурлыгы булдыгыз. Күзгә күз карашып, кулга кул тотынып, тормыш сукмагы буйлап атлап киләсез. Бу үзе олы бәхет. Раббым алда да бала аныкларның бәхетенә куанып кына яшәргә язсын. Сез бит бер сыйныфта укып, шул еллар аша никадәр үз хисләрегезне саклап калып, ике татлы балаларыгызга чын әти-әни була алдыгыз. Кызыгыз Әлфия, улыгыз Наил да сезнең күчермәгез. Күз тимәсен. Алма алмагаштан ерак төшмәге шул татар халкы. Кадерлеләребез, сездә ярдәмчел, тырыш туганнарыбыз булу белән без шиксез бәхетле. Язмышның кырыс җилләренә бирешмичә, һәр чак туганнарыгыз һәм якыннарыгыз янәшәсендә балалар, аныклар бәхетенә куанып, яшәргә насыйп булсын сезгә. Исәнлек, бәхетле көннәр генә телибез. Зур тырышлыклар белән табылган мал-мөлкәтегезнең бәрәкәтен, хезмәтегезнең әҗерен, күңел җылыгызны биреп үстергән балаларыгызның тәүфыйгын күрергә насыйп булсын. Гаиләгез имин булсын. Тигезлек белән гомер көзләрен дә, кышларын да кайгы-хәсрәтсез каршыларга язсын. Яшәгез тигез, әби-бабай булып, бер-берегезгә ныклы терәк булып, кадерле әткәй һәм әнкәй булып, балаларга һәр чак кирәк булып. Кеше гомере озын түгел, бик тиз үтә икән гомерләр. Ходай үзе насыйп итсен сезгә парлы яшәү, парлы гомерләр. Хөрмәтле Хамбиковлар гаиләсе, бар изге теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, бүләккә якыннарыгыз сайлаган җырны юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Очраттым да сине юлларымда, гашык иттең мине үзеңә. Шул минуттан нидер булды миңа, уйларымда бары син генә. Кирәк түгел миңа ярты бәхет, һәм узгынчы хисләр ташкыны. Гомер буе сөясемне белә, сиңа таба йөрәк ашкынды. Бәхете бит ул бер-береңне сөеп, ике йөрәк бергә типкәндә. Безгә насыйп булган тормыш юлларыннан икәү җитәкләшеп үткәндә. Бәхете бит ул бер-береңне сөеп, ике йөрәк бергә типкәндә. Безгә насыйп булган тормыш юлларыннан икәү җитәкләшеп үткәндә. Язмышыма тигән бүлегем син, кабул итче минем сөюне. Гомерлеккә минем ярым була, бәхетле ит мине үзеңне. Бәхете бит ул бер-береңне сөеп, ике йөрәк бергә типкәндә. Безгә насыйп булган тормыш юлларыннан икәү җитәкләшеп үткәндә. Бәхете бит ул бер-береңне сөеп, ике йөрәк бергә типкәндә. Безгә насыйп булган тормыш юлларыннан икәү җитәкләшеп үткәндә. Бәхете бит ул бер-береңне сөеп, ике йөрәк бергә типкәндә. Безгә насыйп булган
икәү җитәкләшеп үткәндә. Бәхет бит ул бер-береңне сөеп, ике йөрәк бергә тиккәндә. Безгә насыйп булган тормыш юлларыннан икәү җитәкләшеп үткәндә. Безгә насыйп булган тормыш юлларыннан икәү җитәкләшеп үткәндә. Икәү җитәкләшеп үткәндә.